uçar bu bulutlar, koyda bütün yollar, koyda leger, koyda uçar bu bulut. Dostlar, biz özümüzün muzikal номерға Салават Заки үшін шақырған едік. Ләкин ол нәрсәгәдер bir пачка чипсыға риза булмады. Шуңа күрә сәхнәгә аңа бик тә каты ошаган кеше чыгачак. Егетләр, ул суга кала. Ничек инде шулай соңга калып була ул? Ул бит Татарстанның халык артисты. Аңа ярый. Ник без аңа ошаган кешене генә чакырдык ич? Димәк, әзгә генә соңга калар. Әйдәгез алайса, үзебезнең өлешне җырлый торабыз. Hey! Hey! Мин бу вакытта инде әллә нишләп йөри идем. Әйе шул. Әйтәм аны кичә бу вакытны әллә нишләп йөри идең. Егетләр, безнең бию бар бит. Әйдә шуны күрсәтик. Әйдә. Игътибар экранга. Всё. Нәрсә булды? Дәртләндереп җибәрдем, алай. Киләмән юкмы? Бу вакыт эчендә инде белмим, минем әби бала алып кайткан булыр иде. Тырн. Әйе, әби, сәлам. 3 кило 200. Әйе. Яхшы, әйбәт булган. Нәрсә ди? Мандарин алып кайтты. Бәби тәпи юабыз. Егетләр, бәлки ул килеш җиткәнче мин үземне җырын җырлармын. Әйдә. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыйклар, качып кына үбешәләр, икесе дә мужиклар. Кисмәсәр генә ярар, кисмәсәр генә ярар. Киләсе тукталыш. Әдилә, син бит мәктәптә түгәрәктә йөргән идең. Әйдә, нәрсәгә өйрәндең, күрсәт әле. Җыршы да килми, әйдәгез кайтабыз. Кая киттегез? Әзгән усалар көтик инде, бәлки килер. Ара киттек. Салават Закиш килде. Әйдәгез алайса киенсен дә чыксын. Тагын заклый инде. Хәйрле кич, хөрмәтле тамашачылар. Туктагыз әле, сез бит Салават Закишта вообще шомагансыз. Нәрсәдән чыгып әйтәсез син аны? Беренчедән сез сәхнә артына сүгенмичә чыктыгыз. Икенчедән Салават абый кесәсенә 3 пишмак тутырып чыкмас иде. Юк, егетләр, күзлек, микрофон, тыгылган борын. Юк, сез дә инде теге крабовый чипсы бирәм дидегез, үзегез сирныкын бирдегез. Туктагыз әле. Без сезне монда күпме көттек. Булай булганын белгән булсак, без менә залдан любой кешене алган булар. Җавит абый, бер урын белән бер рәт кенә сарсыз инде. Сайларсыз, пожалуйста. Ага. Так. 6-нчы рәт 3-нче урын чыгала иде. Мин әйтәм, шундый неожиданно.
Подставный кіші деп ойларлар енді қазір. Күзлігін бер әлі. Әрі кеш хұрметті КВН, хұрметті оғындар, Илшат, Яшка, әп қолған вақты як. Давай, раз күткәлсін жырлаймыз, Пиппитер в студию. И пока без музыки, Allah, диджейгіз бұл бүтін әвір поток подряд. Не жырғалы? Сылтабай, да. Мен Камазда юлда ішләп йөріп, дальнобойщик булам түзімсіз. Тик юл шаттындағы қызлары ғына. Абый. Салават абый деп әйтілер, шоққаттар мен қоя білелер олар тұтарша Удмуртияда. Салават абай, сіз телевизорда бүтән түрлерек көрінәдірегіз. Да? Ну, сіз примерно міне бұлайрақ көрінәдірегіз. Әбейнен телевизорында міне бұлайрақ. Ладно, мен бұлайрақ, сіз вообще бүтініңізде тігілайрақ көрінәсіз. Салават абай, едәгіз біздің жырны жырлайық әлі. Давай, только өзіңіздің өлшеуізін ұтмағыз, яма? Пиппитер переверди, а, все хорошо. Хейді елге ұтмағыз, яма? Иде, олаға тапшырдық. ЖКХ-да қиық шырай, вақтөршіда сыдық шырай, йылыма йырға сәбәп юк. Күні-түні ішлейсің сен, зарплатыны көрмейсің сен, гіл жылайсы кейлі егітілер. Әйді шайар бұлғандала, бірге ялы тигәлі. Dostları barda, uyanı barda, gülüşüp yaşıgalı, gülüşüp yaşıgalı. Сәхнәдә Татарстанның популяр бірден-бір артисты Данир Сабиров иде. Рахмет. Һәм Балташ КВН командасы. Ахырда нәрсә әйтәсез килә? Әйдә шаяртка бик зур рәхмәт, яңа эмоциялар өчен. Уенга кадәр без вообще нормальный идек. Сәхнәдә Эремчек КВН командасы иде. Рәхмәт.